Өзі тілегі білен, контракт білен кетті. Өзі тілегі білен, контракт білен кетті. Çünkü mena şu bulgan балалары дүнжада матуриттеп яшәсеннәр өчен. Башка балачагалар әтиәниләр дигәндә безнең барыбызның да тынычлыкны саклар өчен китте. Илнур әзгенә хезмәт итсә дә, ул геройларча, bütün ирләрчә үзенең намуслы бурычын намуслы итеп үтәп, до конца барып эшләп чыкты.